Hablas espagnol? Parlez-vous français? 你会说中文吗? Bu so'rovlarga si, oui яисә хуе дип җавап бирсәгез һәм бу видеоны татарча карасагыз, димәк дөньяның билингвик яки полиглотларының күпчелегенә күрүегез ихтимал. Сәяхәтләрне җиңеләйтү һәм фильмнарны субтитрларсыз карый алудан кала, сезнең яки берничә тел белүегез баш миегезнең бертөрле дусларыгызның миеннән бөтенләй аерылуы һәм башкача эшләвен аңлата. Шулай да тел белү чынлыкта нәрсә аңлата икән? Тел сәләте гадәттә ике актив өлкәдә сөйләшү һәм язуда һәм ике пассив өлкәдә тыңлау һәм укуда үлчәнә. Тигез дәрәҗәдә ике телле кеше ике телдә дә якынча тиң сәләтләргә я шул ук вакытта дөньяда ике телле кешеләрнең күпчелеге белән билгеләнгән. Телләрне төрле пропорциядә белә һәм куллана. Аларның ситуациясенә һәм һәрбер телне ничек үзләштерүенә күрә алар 3 гомуми төргә бүленә ала. Мисал өчен, Габриеллага карыйк. Үзе 2 яшьлек булганда гаиләсе Америкага Перудан күчеп килгән. Чиста ике телле кеше буларак, Габриелла ике лингвистик кодны бер үк вакытта бер төшенчәләр җыелмасы ярдәмендә әйләнәсендәге дөньяны төшенә башлау белән инглиз һәм испан телләрен өйрәнә барып үстерә. Аның яшүсмер абыйсы исә катнаш ике телле була ала. Ул ике төшенчәләр җыелмасы белән эш итә. Инглиз телен мәктәптә өйрәнә, өйдә һәм дуслары белән аралашканда испан телендә сөйләшүен дәвам итә. Габриелланың әтисе исә буйсынган ике телле кешеләр булса кирәк. Алар икенче телне аны төп телдән сүзү фильтрлар аркылы өйрәнә. Ике телле кешеләрнең барлык төрләре дә берәр телдә акцент һәм әйтелешкә карамастан тулысынча оста була алганга күрә аермасы гадәттә күзәтүчегә ап-ачык булмаска мөмкин. Ләкин баш миен сурәтләү технологиясендә күптән түгел булган алга китешләр, нейролингвистиклар тел өйрәнүнең 36 үзенчәлекле яклары ике телле мигә ничек тәэсир иткән ачыкларга ярдәм итте. Сул ярымшарның аналитик һәм логик процессларда өстенлек итүе уң як ярымшарның тойгылы һәм иҗтимагый процессларда актив булуы яхшы билгеле. Әмма әлбәттә бу катгый бүленеш түгел, ә ни дәрәҗәдә катнашу мәсьәләсе генә. Ярымшарлар арасы асимметриясының яшь барган сайын аз-азлап үсүе, телнең исә ике төр функцияләрендә үз иченә алу факты кискен чор турындагы гипотезага китерде. Бу теория буенча балалар телләрне җиңелрәк өйрәнә. Чөнки үсеш алучы милләрнең сыгылмалылыгы тел үзләштермәгәндә ярымшарны икесенә дә эшкә җигәргә мөмкинлек бирә. Өлкәннәрнең күпчелегендә исә тел бер ярымшар, гадәттә сулы йогынтысы астында кала. Бу дөрес булса, телне балачакта өйрәнү сезгә аның иҗтимагый һәм тойгылы контекстларын тулырак аңлап алуны тәэмин итә ала. Шул ук вакытта яңа тикшерү ачыкланганча, икенче телне өлкән яшьтә өйрәнгән кешеләр эмоциональ яктан битарафрак булалар һәм икенче телдә проблемалар очраганда да үз телләрендәгедән рациональрак эш итәләр. Әмма өстәмә телне кайчан үзләштерүегезгә карамастан, күп телле булу сезнең баш миегезгә кайбер сизгерлек өстенлекләр бирә. Мәсәлән, баш миегезнең күпчелек нейрон һәм синапсларын үз иченә алган соры матдәнең югарырак тыгызлыгы һәм икенче телгә җәлеп ителгәндә билгеле өлкәләр активлыгының ныгаюы ике телле ми белән яшәү барышында башкарыла. Альцгеймер авыруы һәм акыл зәгыйфлеге кебек чирләрнең башлангычын 5 елга кичектерә ала. Ике теллекнең бик мөһим когнитив өстенлекләре булуы хәзерге вакытта интуитив аңлашыла. Ләкин бу өлкәгә белгечләрне шаккаттырыр иде. 1960 елларга хәтле ике теллек баланы бер телне икенчесеннән айыруга, артык күп энергия сарыф итәргә мәҗбүр иткәне өчен үсешен әкренәйткән гариплек дип саналган. Бу җиренә җиткереп эшләнмәгән тикшерүләргә таянган караш. Яңа тикшерүләр ике телле кизешкән тестларда кайбер ике телле студентларның реакция вакытын һәм хаталарының артуына күрсәтсә дә, алар шулай ук телләр арасында күчү өчен кирәк булган тырышлык һәм игътибарлыкны баш мие фронтальда кабыгының дорсолатераль зонасында активлашу таләп итүен һәм бу зонаны көчәйтүен дә ачыклады. Баш миенең бу өлеше башкарма функциядә проблемаларны чишү биремен арасында күчүдә һәм урынсыз мәгълүматларны сүзгәндә игътибар юнәлдерүдә зур роль уйный. Шулай итеп, ике теллекнең сезне акыллырак итү мәҗбүри булмаса да, ул миегезне чыннан да сәламәтрәк итәчәк һәм күбрәк эштә катнаштырачак. Икенче телне өйрәнү бәхете балачакта ук насыйп булмаса да, үзегезгә камилләштерү һәм сәламнән «Ола», «Бонжур» яки «Нихо» лингвистик сикереш ясау бер кайчан соң түгел, чөнки безнең баш миебез өчен ясалган кечкенә күнегүләр дә зур уңышларга илтә ала.
Гыйлем, фән һәм мәгариф берләшмәсе. Адилә Мияссәрова тәрҗемәсе. Укыды Фирүзә Шәйхуллина. Татарстан радиосында яздырылды. 2016 ел.